Чакта дип әйтик, мин мәктәптә укыган еллары кайбер хикәяләр язып бастырган көннәрем бар иде. Район газетында миннән ниндидер кешеләр турында язырга да сорыйлар иде, язып җибәрә торган идем. Ләкин ул тора-бара онытылды инде, миңа гаилә кайгысы китте, хатын, бала, эш. Тормыш басты. Тормыш басты, өй салырга кирәк булды. Мин Ахун авылында туып үскән. Авыл зур, без үскән чакта 3 меңләп кеше яши иде анда. Мәктәптә генә мин укып 10 класска чыкканда меңнән ашу бала иде мәктәптә генә дә. Китап беренче китабыгыз. Без әнкәй йөрәгенә чыктык дигән. Китап тормыш турында инде. Ул бер романнан гына тормый, анда төрле повестьлар, хикәяләр җыелган. Курку туа күңелдә бер нәрсә булмас. Шуннан әкрен генә кайчакта уйламаган җирдән берәр сүз ишетеп каласың, я берәр шунда үткәннәрне кайсыдыр кадрлары күз алдыннан үтә. Шундагы әдәби премия бирделәр инде. Кайчан бирделәр? Әле менә съездда табып кайттым. Шулаймыни?